Әйтегез әле, грипп авыруы һәр йылны үзгәрә дип әйтәләр. Сез моның белән килешәсезме? Әлбәттә, килешәмен. Ни өчен дигәндә, ул фәнни яктан шундый тикшерелгән як, грипп вирусы ул елдан-ел үзгәреп килә. Аны инде русча әйткәндә, ул антигенный дрейф һәм антигенный шифт барлыкка килергә мөмкин. Әгәр дә ул елдан-ел вирус үзенең структурасын үзгәртеп тора, ул үзгәрешләр әз генә булырга мөмкиннәр. Һәр вакытта бу үзгәрешләр бик көчле дә булырга мөмкиннәр. Әйтик тә, бу вакытта инде безнең пандемиялар да барлыкка килергә тиеш булырга мөмкин. Менә быелгы елда без әйтәбез инде, ул безнең алай күп үзгәрешләр булмады, ләкин елдан-ел менә шулай үзгәрешләр булган килеш, ул безнең дә шулай булып тора. Әлбәттә, кыш айларында, көз айларында, яз айларында бу безнең грипп авыртуы күбәеп китә. Ләкин нәрсә белән аерылып тора, әйтик тә, ул безнең гади салкын тию, үзең русча әйткәндә инде, острый респираторный вирусный инфекция ОРВИ грипп авыруыннан. Әгәр дә безнең беренче ОРВИ булганда, ул күбрәк башта балага томау төшсә, йөткерү барлыкка килсә, ягадан соң гына әйтик тә, икенче урынга ул безнең кушыла температура. Грипп авыртуы вакытында башта кинәт кенә температура күтәрелеп китә, соңыннан инде барлыкка килә коры йөтәл, әйтик тә, борынның суламавы, ләкин борыннан күп итеп су акмый. Әлбәттә, бу безнең актуаль проблема, ул елдан-ел барлыкка килә. Менә безнең быелны карасак инде, 19-20 елның сезонында безнең январь айларында башланып киткән инде. Бу әйтик тә, грипп һәм ОРВИ авыртуларның күбәеп китүе. Менә бүгенге көндә инде шушы авырту һаман да безнең актуаль булып кала. Ни өчен дигәндә, күп кенә мәктәпләрдә дә карантин булып алды яңа гына. Безнең сәламәтлек саклау организацияларында да безнең карантиннар бәйләделәр. Шуңа буны көтәбез инде, менә язны көтәбез, шушы авыртулар әзәеп китәр дип ышанып калабыз. Илнур әфәнде, менә бу авыруларны булдырмау өчен нәрсә эшләргә кирәк? Иң беренче чиратта гади сораулар кебек, әмма ул һәрвакыт актуаль. Менә бу вакытта, менә шушы вакытта шушы җавапка биреп, күп әйтәсе килә инде, хөрмәтле ата-аналар, хөрмәтле безнең авыртучылар, үз вакытында грипп турында уйланырга кирәк. Әлбәттә, соң менә бу күп кенә балаларны караганда да мин бер сорау бирәм. Сез менә бу сезонда балагызга грипптан каршы вакцина керттегезме дип сорыймын. Мин үземә дә кызык әйтәм, менә вакцина керттеләрме, авырталармы, яки кертмичә авырталармы? Менә беркемнең дә булмады нәрсәле вакцина керттек дип әйтүе. Кызганычка каршы безнең халык бит нәрсәле шулай дип, шундый безнең бар инде ул, менә гаиләгә теге бида кермәгәнче без уйланмыйбыз моның турында. Менә шушы все-таки көз айларында менә бу кампания башланганда, бала турында шушы грипптан каршы вакцина кертергә кирәк, чөнки менә балалар быел бик озак итеп температура итәләр. 5-7 көн температура булган балалар бар да. Әлбәттә, монда инде ата-аналарның да йөрәкләре чыдамыйдыр инде, безнең дә йөрәк чыдамыйдыр инде. Балаларга күп кенә дарулар бирергә кирәк менә шушы дәвалау процессында. Шуңа инде, хөрмәтле ата-аналар, әйдәгез инде менә 20-нче елның көзендә без 21-нче ел турында уйлап алып, шушы грипптан каршы вакцина кертергә кирәк үз вакытында. Чөнки калган әйтик тә методикалар, алар әлбәттә эшләргә мөмкиннәр, ләкин аларның эшләве ул сорау астында. Бит Илнур әфәнде, вакцина ясап та 100% гарантия юк, авыручылар да бар. Әлбәттә, 100% гарантия. Бу ни очракларда? Бunda безнең төрле проблемалар бар. Беренчедән, бу проблема ул грипп вакцинасын кайсын аласыз. Бүгенге көндә әлбәттә мондый безнең әйтик тә, ул статьялар да барлыкка килде. Дозасы күп кенә вакциналарда, менә безнең предлагать иткән вакциналарда аларның дозасы әз булырга мөмкин. Шуңа 15 микрограммнан да әз булмаган вакцинаны балаларга кертергә кирәк. Менә инде үз вакытында ата-аналар, әйтик тә, менә 20-нче ел сезоны килгәннән соң менә инде кертергә кирәк вакыт алганда. Менә шуның нинди вакцина кертәсез? Анда гриппның вирусында күпме дозасы бар? Анда ничә штамнан? Чөнки безнең әйтик тә, инде алдагы елларда безнең 3 штамлы булса, һәр 4 штамлысы барлыкка килде. Һәм аның дозасы яхшы булырга тиеш.
И менә икенче сорау инде күп кенә аталар әйтәләр, менә без керттек, нәрсә әле тегесе монсы, бала бара авыртты. Монда икенче сорау барлыкка килә. Сезнең балагыз нинди авырту белән авыртты? Ул грипп авырту белән авырттымы, яки икенче балага мөмкин бит икенче авыртулар, аденовирус табылырга мөмкин, энтеровирус табылырга мөмкин баланың. Ә бу инде гриппта вирусның каршы вакцинасы әлбәттә сакламаячак бу вируслардан. Тагын шуны әйтәсем килә, әлбәттә менә без инде көз айларында менә шу вакцина керткән вакытта нәрсә турында уйларга тиешбез. Әлбәттә бала ул 5-7 көндә температура көтәргә мөмкин, ләкин баланы үлемнән саклап калырга кирәк. Бу бит грипп авыртуы, ул бит нәрсә белән? Куркыныч. Ул яшь балаларга, йөкле булган хатыннарга, әлбәттә менә шу грипп авырту вакытында кызганычка каршы үлем дә барлыкка килергә мөмкин. Вакцина 6 айдан кертелергә мөмкин, 6 айлык балалардан яшеннән барлыкка кертергә мөмкин. Сез балаларны үлемнән саклап каласыз. Менә мосы иң әйтик ул әйтик безнең кызыл хәрефләр белән язылган лозунгларга тиеш булу мөмкин дә, чөнки кызганычка каршы күп нәрсә генә әйтсәк тә елдан-ел грипптан үлүче кешеләр бар. Әлбәттә бу безнең инде ул әйтик без аны инде ослабленный контингент дибез инде. Менә шу ослабленный контингентка керәләр безнең балалар, керәләр безнең йөкле хатыннар һәм инде менә шу иммунитеты белән әйтик проблемалар булган кешеләр. Нур әфәнде, антибиотикларга нинди карашыгыз сезнең? Һәр даруның үз вакыты бар. Әлбәттә инде без әйтәбез инде менә грипп авыртуына караганда инде антибиотикларның аның файдасы юк. Әгәр беренче көннәрдә, әлбәттә бу бигрәк тә беренче 3 һәм 5 көннәрендә авыртуның да антибиотикларның бирүнең файдасы юк. Бу вакытта без гриппка каршы махсус уйланып чыгарылган вируска, менә шушы вирус гриппы каршына уйланып чыгарган дарулар бирергә тиешбез. Әлбәттә моны инде табиб белән киңәшләшергә кирәк, чөнки бу дарулар әлбәттә алар грипп вакытында гына бирәләр, чөнки калган вируслардан алар эшләмиләр. Менә әгәр кызганычка каршы әлбәттә вирус гриппы ул әйтик осложнениеларга китергә мөмкин. Әгәр дә инде менә грипп вакытында осложнениелар барлыкка килә икән, әйтик булырга мөмкин безнең гайморит, то есть безнең халыкта әйтәбез инде менә шушы борын янындагы пазухалар ялкынсаннар, әйтик үпкә чире, үпкә ялкынсыну, пневмония барлыкка килсә, әлбәттә бу чакта инде антибиотиклар бирергә кирәк, ләкин беренче көннең авыртуыннан ук антибиотик бирү дөрес әйбер түгел. Менә кызганычка каршы инде безнең бу бигрәк тә балаларга каршы да әйтәсе килми, зурлашлый үзен нәрсә экспериментлар куя. Менә авырта башладым, тизрәк антибиотик эчәргә кирәк, чөнки ни өчен дигәндә безнең күршеләр дә инде алар ул врач булгач бит инде еш мөрәҗәгать итәләр бит инде дә. Менә әйтегез тизрәк кенә антибиотик бирегез әле безгә, нәрсә кызганычка каршы, әгәр дә сезнең салкын тиюгән вирус авырту икән, антибиотик бу эчәргә әйтик ул эшләми. Димәк, беренче чиратта инде, әгәр дә кешедә гриппның беренче симптомлары сизелә икән, тизрәк табибка мөрәҗәгать итәргә. Киңәш итеп алырга кирәк әлбәттә. Әлбәттә консультация барлыкка килергә булырга тиеш. Ни өчен дигәндә, әгәр менә бу бигрәк тә безнең сезон вакытында, менә хәзер бит сезон, грипп сезон вакыты. Әлбәттә нинди авырту балада, бу салкын тиюме, әйтик гади вирус гынамы, яки грипп вирусымы. Бу вакытында менә әйтәм бит, үз вакытында балага махсус грипптан уйланып чыгарылган вируска каршы дару бирергә кирәк. Монсыз ул дөрес булмаячак баланың дәвалауы. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, сәламәт булыйк. Рәхмәт сезгә дә.